Барлык дөньяны, бөтен галәмнәрне юктан бар итеп, адәм балаларын шушы җир йөзенә сынау өчен, гыйбадәт кылу өчен, кайсыгыз изгерәк, кайсыгыз яхшырак гамәл кылыр икән дип җибәргән, сынау өчен яшәтүче Аллаһ Раббыбызга һәрвакытта әйтелә торган хәмд-сәналәребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ва ма халактул җиннә вал инса илля лиябудун. Менә бу инде аятның мәгънәсен, тәрҗемәсен әйтеп уздык. Аллаһ Тәгаләгә хәмд әйткән вакытта Аллаһ Тәгалә кешеләрне ди, җеннәрне һәм кешеләрне үземә гыйбадәт кылсыннар өчен генә яралттым ди. Игътибар итәргә кирәк иллә дигән сүзгә. Мәсәлән, лә иләһә илляллаһ. Юк иләһ Аллаһдан башка, гайре. Мин сезне бүтән мак, күп максатлар, ләкин максат бер генә. Шунардан гайре бүтән максат юк. Гыйбадәт кылыр өчен генә яралттым ди. Бүтән нәрсә юк. Бөтен нәрсә гыйбадәт. Урамнан барасың, сәлам бирәсең, начарлыкка начарлыктан тыясың, яхшылыкка өндисең, гыйбадәт. Бөтенесен дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен башкарырга кирәк. Тәбәрәк сүрәсе. Тәбәрәк сүрәсендә нәрсә дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Башында. Әлләзи халакал мәүтә вәл хаята лиябелуакум. Ул үлем белән тереклекне яралтты, сезнең кайсыгыз яхшырак гамәл кылыр икән дип белер өчен ди. Лиябелүәкүм бәлаләр белән сынап, бәла-казалар белән сынап, төрле сынаулар бирә дә Аллаһ Тәгалә һәм Аллаһ Тәгалә беләм ди. Кайсыгыз сезнең яхшырак, әхсәну амәлә, Ягъни, Аллаһ ризалыгы өчен кем күбрәк тырышыр икән, шушы сынауларны узган вакытта, әллә сыгылып төшәр микән, ди. Әйюкум әхсәну амәлә. Ягъни, безнең дөньяда яшәвебезнең сере рәхәт күрүдә түгел. Ягъни бернинди аятта юк, дөньяга сезне рәхәт күрер өчен яралттым дигән. Юк, сынар өчен ди. Әлбәттә, рәхәт күрә икән кеше, аны да сынау икәнлеген онытырга ярамый. Ул сынау. Шуңа күрә җәмәгать, әгәр дә берәр кеше нинди дә булса бер сүз сөйли икән яки гамәл кыла икән, гамәл кылырга берәр нинди эшкә тотына икән, ул кеше җәмәгать баштан нәрсә эшләргә тиеш? Гыйлем алырга. Гыйлем. Белем. Юкка гына Җәбраил алейһиссәлам килеп, пәйгамбәребез тау куышында вакытта Җәбраил алейһиссәлам килде дә, Икра ди, укы ди, өч тапкыр әйтә. Укы, ягъни гыйлем ал. Укы. Укый белмим ди, пәйгамбәребез әйтә. Укы ди, кабатла. Ягъни гыйлем белән килде Җәбраил алейһиссәлам. Һәм укытучы каршында гыйлем алырга икәнлеген өйрәтеп, Җәбраил галәйһиссәлам кеше сурәтендә килде, пәйгамбәребез каршына килеп утырды да, кулларын аякларына куеп, Әй Мөхәммәд, миңа иман турында сөйлә, ислам дин турында сөйлә, ихсан турында сөйлә һәм башка сораулар бирде. Ягъни нәрсәне аңлата? Гыйлем алынырга тиешле кара-каршы укытучыдан, үзлегеңнән түгел. Саташасың үзлегеңнән гыйлем алсаң. Саташасың. Бер хадис ишетеп, шушы хадисне аңладым дип уйлау. Ә шушы хадисне белгән кеше аның шушы хадис хакында икенче икенче тагын хадис Бар, аны белми. Галимнәр җәмәгать каршылыклы фикердә, ә ул инде юк, менә шушылай дип әйтә. Галимнәр төрле-төрле фикердә, ә ул әйтә, юк, шушылай ди. Мәсәлән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җомга вәгазе вакытында, хөтбә вакытында бер кеше килеп керә дә әйтә, пәйгамбәребез әйтә, ике рәкәгать намаз укыдыңмы? Теге әйтә, юк. Укыды. Укыды, укыда утыр. Икенче хадис шулай ук, җәмәгать, икенче хадис. Бер кеше килеп керә, кеше башлары аша атлый, ягъни соңга калган. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм, "Иҗлис, утыр" ди. Кад әзәйтә вә әнәйт. Соңга да калдың ди, кешеләрне дә азаплыйсың ди. Ике хадис кара-каршы килә. Галимнәр нәрсә? Галимнәр эше җәмәгать. Шуңа күрә җомга вәгазе барган вакытта галимнәр имам вәгаз сөйләгән вакытта кергән кеше намаз укырга тиешме ике рәкәгатьне, әллә юкмы? Моны без өйрәнәбезме, юкмы? Юк, моны галимнәр өйрәнә җәмәгать. Кайберәүләр әйтә, юк, утырырга тиеш ди. Чөнки инде фәрештәләр дә ишек төбендә кем беренче килә, шушыны карап торалар. Үзегез беләсез, беренче килгәнгә дөя корбан иткән әҗер савабы, икенчесенә э, сыер, өченчесенә сарык, аннары соң тавык, аннары хәтта йомыркага хәтле бар. Аннары имам, ди, мөнбәргә чыгып утырганнан соң, ди, фәрештәләр үзләренең сәхифәләрен, битләрен яза торганнарын алып куялар, ди. Имамга карап, имамны тыңлый башлыйлар, ди, җәмәгать. Фәрештәләр. Шуны, шуңа күрә имам Әбу Ханифа әйтә, имамның вәгазе өстенрәк, ди, кил дә утыр, ди, ярамый укырга, ди. Ә кайбер галимнәр әйтә, юк, укырга кирәк дип әйтәләр. Син кайсын аласың? Син галимме, юкмы? Җәмәгать, шуңа күрә, әгәр дә син бер хәдисне укыдың икән, син аны менә шушылай дип таратып йөрмә, галимнәргә калдыр бу эшне. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әл-гыйлму кабла ал-каули вал амал ди. Гамәл кылырга телисең икән берәр берәр нәрсә эшләргә. Гыйлем ал. Чыннан да шушылай. Кер юа торган машинаны алсаң, баскалыйсың, баскалыйсың да, нәрсәсең, нинди кнопкалар соң бу дип. Тегеннән килеп чыга тартма төбеннән калын гына китап. Эй, укырга кирәк булган бит моны диясең аннары. Ватып бетергәч. Шуңа күрә җәмәгать баштан укырга, галимнәрнең э, сүзен тыңларга, галимнәрнең сүзен алырга кирәк. Ләкин бер кеше тота да, менә мин юк, менә шушылай ишеттем. Ә тегесе әйтә, юк ди. Һәм нәрсә чыга? Каршылык, сугыш чыга җәмәгать. Фитнә чыга. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дигән? Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә баштан, Аллаһка итагать итегез, пәйгамбәргә итагать итегез һәм җитәкчеләрегезгә, әмирләргә итагать итегез ди. Җитәкчеләргә, әмирләрегезгә. Ул имам, имамнар. Авыл башлыгы да имам, глава, ана район башлыгы ул имам. Әгәр дә килә икән, менә монда сезнең тәртип юк, менә монда агачлар утыртыгыз, менә монда э, тәртип салыгыз, җирне тигезләгез һәм башкалар. Әйтсә, үтәргә тиеш. Ягъни пәйгамбәребез әйткән хадис бу саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әмирләргә итагать итегез ди, әгәр дә алар сезгә харам эш кушмасалар ди. Әгәр дә сезнең өстегездән бер ди кеше ди, кара тәнле ди, эфиоп дип, дип килә пәйгамбәребезнең хадисендә, эфиоп. Һәм ул кол. Һәм аның ди аяк куллары юк, өзелгән. Шундый инде Ләкин әмир итеп куя бер кеше, әмир. Бу сезнең әмирегез ди. Һәм Аңа итагать итегез, ди. Куллары, аяклары да юк. Мискен. Итагать итәргә куша пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Югыйсә ди фитнә була ди. Әгәр дә бер бөек киң җилкәле, шкаф хәтле, шундый бер сукса үтерә торган бер кешене әмир итеп куйсалар, анда теләсәң дә, теләмәсәң дә аның сүзен үтисең. Ләкин бу Аллаһы Тәгаләнең әмере, итагать итәргә. Менә шуңа күрә җәмәгать исламда пикетлар харам пикет. Бер кеше чыга да долой фәләнне, в отставку. Аның янына киләләр дә, синең рөхсәтең бармы? Полицейский килә дә, санкция бармы? Юк. Ник син чыктың әмиргә каршы? Бу харам. Чыкма әмиргә каршы. Бу фетнә. Демонстрацияләр. Әнә Америка нәрсә эшли? Үзенең агентларын җибәрә дә чит илгә. Украинага җибәрде агентларын, тәрбияләделәр әнә 30 ел буе хәзер башкисәрләрне һәм җибәрделәр. Әмиргә, җәмәгать, әмиргә итагать итү ничек? Әллә кайларга түгел. Әмиреңә итагать ит. Ана ничек иттереп фетнә чыгаралар. Ана Сербиягә җибәрәләр. Ягъни халык баш күтәрә кебек, үзенең халкы, ләкин җәмәгать агентлар килеп котыртып, акча түләп менә шушылай әмиргә каршы баш күтәрттерәләр. Бу җәмәгать аларның буш иблис, шайтан эшләре боларның җәмәгать. Ул бөтен җирдә шушылай, бөтен җирдә шул. Шуңа күрә мәшһүр хәдис, мәшһүр хәдис белер, белергә тиешлебез. Исламда бер шундый секта бар. Хаваридж дигән, хаваридж. Без моны истә калдырырга тиешлебез. Хариджиты дип әйтәләр урыслар. Хариджиты. Гарәпчәне бозмыйча гына урысча әйтәләр. Хариджиты. Харидж чыгучы. Баш күтәрүче, әмиргә каршы баш күтәрүче, җитәкчегә каршы баш күтәрүче. Иң беренче кеше була пәйгамбәребез вакытында җәмәгать ул кеше. Иң беренче кеше. Зул Хувайсира дигән бер кеше. Гали ибн Әбу Талиб Йеменнан җибәрә алтын кисәкләре, әле эшкәртелмәгән алтын. Китереп куялар каршы, пәйгамбәребез каршына. Пәйгамбәребез кем әмир? Һәм ул аны җәмәгать бүлә. Ул бөтенесенә дә таратмый, алар бөтенесе күзләре янып тора хәзер, алтынны миңа, миңа күпме бирер икән дип. Ләкин җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм алтынны дүрткә генә бүлә. Һәм әле яңа гына ислам динен кабул иткән кабилә башлыкларына тарата, кабилә башлыкларына. Әле яңа гына ислам динен кабул иткән. Нәрсә өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә, садаканы кемгә бирде? Күңелләре әле ныгып бетмәгән, ислам диненә яхшылап кермәгән, әз генә катырак җил иссә чыгып китүе мөмкин. Ләкин син аны ныгытасың ничек иттереп? Садака бирәсең, мал бирәсең. Менә шушы кабилә башлыкларына таратып бетерә шушы. Калганнарга юк. Шунда бер кеше килеп керә җәмәгать. Нәрсә ди? Я Мухаммед ди. Эй Мухаммед, игъдил фә иннәкә ләм тәгъдил. Гадел бул ди, гадел. Җәмәгать кемгә әйтә? Бу бер хәзрәткә түгел. Аллаһ илчесен әйтә, гадел бүл. Син гадел түгел ди, дөрес бүлмисең син ди. Ягъни иттакилла, Аллаһдан курык, Аллаһдан курык, дөрес бүлмисең ди. Кем өйрәтә? Бер кеше килеп керә дә. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, Хибтә вә хәсиртә, ди, харап булдың, хәсрәткә тарыдың, ди, әгәр дә, ди, мин, ди, гадел булмасам, мин Аллаһка каршы килә торган булсам, ди, кем Аллаһка итагать итәчәк аннары соң, ди. Ягъни мин Аллаһка каршы килеп, шушы малны дөрес бүлмәгән булсам, кем тагын, ди, дөрес хөкем итәр һәм кем аннары соң, ди, кемгә ышанырга, ди, аннары, миңа да ышанмагач, ди. Теге кеше чыгып китә. Гомәр әйтә, янында Гомәр пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм артыннан барып куып җитеп башын өзеп ыргытыйммы ди. Кылыч белән. Башын чабыйммы ди. Ләкин пәйгамбәребез рөхсәт бирми. Мөмин мөселман. Һәм пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейһи вәсәлләм, 1400 ел элек әйтелгән хадис, җәмәгать, онытырга ярамый. Шушы кешедән ди, кешенең, кешенең нәселеннән ди, шундый кешеләр чыгачак ди. Киләчәктә, ди, озак вакыт узмас, ди, менә шушының артыннан, шушы кешенең нәселеннән шундый кешеләр барлыкка киләчәк, ди. Җәмәгать, игътибар итегез менә шушы урында. Коръән укырлар, ди. Сез, ди, сәхабәләрне әйтә, аларның укыган Коръәннәренә карап көнләшәчәксез, ди. Шундый матур, елап-елап укыйлар Коръәнне. Төнге намазларда, ди, торалар, ди. Карале, без дә инде намаз укыйбыз инде, төнлә намазда торабыз инде. Карале, алар ничек намаз укыйлар дип көнләшерсез, ди. Уразаларына ди көнләшерсез, ди. Укыган намазларына көнләшерсез, ди. Үзегезнең намазыгызны, зикерегезне, Коръәнегезне кимсетерсез, ди, аларның гыйбадәте белән чагыштырган вакытта, ди. Ләкин, ди, аларның, ди, гамәлләре, ди, укыган Коръән, укыган намазлары, тоткан уразалары һәм башка гамәл гыйбадәтләре менә моннан бугазларыннан артыграк югарыга күтәрелмәс, ди. Өскә күтәрелмәс. Ягъни Аллаһ Тәгалә кабул итмәс. Ни өчен? Чөнки алар каршы чыктылар әмиргә, ди. Чөнки алар каршы чыктылар, хавариҗлар, менә җәмәгать. Менә ул хавариҗлар әле Сириядә булды. Ягъни игиллар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм алар турында кисәтте. Алар ди мөселман булмаганнарга тимәсләр, мөселманнарны ди үтереп ирерләр ди, кәфер дип әйтеп ди. Гали ибн Әбу Талиб, пәйгамбәребезнең кияве, дүртенче халиф вакытында кем үтерде имам Алины? Кем үтерде? Габдуррахман ибн Мулҗам дигән кеше мөселманнардан, хавариҗлардан. Ни өчен? Чөнки син Аллаһның китабы белән гамәл кылмыйсың дип әйттеләр. Намаздан кайтканда кем? Габдуррахман Бер еврей түгел, җәмәгать. Бер кәфер түгел. Менә шушылар харап иттеләр. Яра Гомәрне мәҗүси үтерде. Иртәнге намаз вакытында. Мәҗүси. Госман ибн Аффан Өчен, өченче халифны, Галигә хәтле. Өенә кереп, камап, камап алып, син дөрес идарә итмисең дип әйтеп, баш күтәреп, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән кешеләр чыкты шул вакытта. Өен камап алдылар, өен камап алдылар. Әбу Һурайра әйтә, ярдәм сорыйк, армия, Муавиядән армия сорыйк, аларга каршы торырга, бунтны бастырырга. Минем ди кан түккән кеше булып ди тарихка кереп каласым килми ди Осман әйтә. Кереп җиде тапкыр җәмәгать хәнҗәр белән кададылар Османга. Кемнәр? Баш күтәрүчеләр. Менә бу тарих җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кисәтеп куйды. Кисәтеп куйды. Фитнә булмасын өчен. Бик гади. Итагать итәсең. Итагать, чөнки бу җәмәгать фарыз. Аллаһ субханаһу ва тааля, "Я әйюһәлләзина аману, атиуллаһа ва атиур расула." Эй мөмин мөселманнар, Аллаһка һәм аның пәйгамбәренә итагать итегез. Ва улил әмри минкум, сезнең эшегезнең башыгызда тора торган әмирләргә итагать итегез дип, все бетте. Язылды группага, бетте. Сарыкларыгызны урамга чыгармагыз. Син әгәр чыгардың икән, белә торып шушыны. Бу син әмиргә буйсынма, син харам эш эшләдең. Син бунтарь. Йөртмәгез дип әйтте. Син ник тыңламыйсың син? Син ник син үзеңнең кемлегеңне күрсәтәсеңме? Итагать ит. Тыелды. Җәлил хәзрәт әйтә бит, җәмәгать. Главаны сүгәләр, авылны карамый дип әйтеп. Үзе помоен чыгарып урамга түгә ди. Ул помоен кем җыештырырга тиеш? Главамы? Менә шуңа күрә җәмәгать ничек кем генә булмасын, кем генә булмасын ди. Җитәкче урында әгәр бер кеше эшли икән, итагать ит, бетте. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, фи усрин ва юср. Сиңа авыр булса да, җиңел булса да ди. Сиңа ошыймы аның кушканы, ошамыймы, син аның кушканын үтә. Бетте. Менә шушы вакытта тәртип була ди. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйткән, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, һәрбер эштә кешенең үзенең урыны бар. Шушы әгәр дә тәртипне бозса, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә, бу кешене фитнә куптаручы ди. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да итагать итеп, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләмгә итагать итеп, Аллаһ Тәгаләгә итагать кылып, Пәйгамбәребезгә итагать кылып, Аллаһ Тәгалә кушканча һәм Пәйгамбәребез өйрәткәнчә итагать итәргә кушкан әмирләргә, имамнарга итагать итеп, Аллаһ Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үзенең ризалыгына, рәхмәтенә ирешергә насыйп кылса иде. Акулю каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу иннаху хуал гафурур рахим.